Изге Мөхәррәм айында Буа районында 63-ші мәчет үз ишекләрен ачты. Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы җитәкчесе Марс Алиев ярдәме белән Иске Тинчәле авылында Аллах йорты ачылды. Авыл халкы белән беренче намаз тавышларын хәбәрчебез Айзилә Батырханова да тыңлап кайтты. Илаһи азан тавышы яңгыраган яңа мәчет изге җима көнендә авыл халкын иман нурын иңдерергә чакыра. Улысы да, кечесе дә бүген Аллах йортына ашыга. Моннан бер ел элек булачак мәчетнең нигезенә дуга укыла. Бер ел төзелеш эшләре бара. Урыны да бит ичраклыгына сайланмаган. Бу иганәче Буа якташлык җәмгыяте әгъзасы Марс Алиевның туган нигезе. Авылның менә шулай таралып бара торган вакытында менә шундый мәчет безгә без стимул үзебезнең туган авылыбызны исән саклап калырга кирәк. Кемдер аларга таш куеп йөрергә тиеш түгел. Әйдәгез без бергәләп менә шундый инициатива белән башлаган иде бер ел элек. Менә шулай уйлый торгач, хыяллана торгач, менә шундый мәчет төзергә булдык. 350 елдан артык тарихы булган Иске Тинчәле авылын динле халык дип ышанып әйтергә була. Элек тә биредә 6 мәчет эшләп килгән. Бүгенге көндә бу авылның икенче мәчете. Авылыбызга инде ике мәчеттән дә ике мәчет манарасында азан нуры ишетелеп тор иншалла. Халкыбызга иман нуры йөрде дип ышанабыз инде. Авылыбызда бүгенге көндә 60лап ир-егет бар. Шуларның инде көндез йөрибез инде көндез һәр көнне 7 кеше йөри намазга. Һәм инде 12, 14, 15 кеше була инде җума көннәрендә. Менә алда көннәрдә авылыбызның халкының иманларын куәтле кылын. Менә шул мәчетләргә иншалла килерләр дип ышанасыз калабыз. Данлыклы шәхесләрнең исемен мәңгеләштерү максатыннан мәчеткә Тасырның халык комиссарлары советы рәисе булып эшләгән Кыям Абрамов исеме бирелә. Кыям Абрамов шушында туган, 30-37 елларда эшләгән, Совнарком председателе булып, инде без аның истәлекле югалып калмасын әле шундый исемле кеше Татарстанга бик зур өлеш керткән. Менә шушы кешенең исеме югалмасын, аның эшләгән хезмәтләре авылның бер горурлыгы булып торсын дигән шарттан бу мәчетнең исемен Кыям исемен бирдек. Мәчетнең гомуми мәйданы 120 квадрат метр, биеклеге 27 метрны тәшкил итә. Проект авторы тамырлары белән шушы нигездән чыккан архитектор Рөстәм Гыйлметдинов. Төзелеш эшләрендә Иске Тинчәлеләр һәм Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре бик актив катнашкан. Бүген аларның һәр берсенә рәхмәт әйтелде. Мәчетнең булуы авылда, ул һәр вакытта киләчәк буынны тәрбияләүдә үзенең зур өлешен һәр вакытта керткән һәм кертәчәк. Шуңа күрә дә мин телим менә шушы мәчетнең нигезләре нык булсын. Казандагы Мәрҗани мәчете имам хатибы Мансур хәзрәт Җәләлетдинов тарихка күз салып, Марс Алиевны меценат Ибрахим Юнысов белән чагыштырды. Заманында ул да бит мәчет салдырып, Шиһаб Мәрҗанине хәзрәт итеп билгели. Кыям мәчетенә исә имам итеп Хадиятулла Вазих улы билгеләнде. Хатırızmı 90-cı yıllarda bizning davlatimiz Татарстан флаг qabul etdi, şulay bit. Töçü buldu, ne sesinin dolu flag dibinde. Flag işledi ol. Менә флаг эленеп тора икән, димәк бу Татарстан, бу дәүләт монда татар дигән халык яши. Шул кирәвештә мен кабул итәм менә бу мәчетне дә. Әгәр дә менә бу мәчет бар икән, димәк бу авыл яшәячәк. Менә бу мәчетнең манарасы ничә тәрәзәгә карап тора. Һәм ничә тәрәзәдән бу манара күренеп тора. Димәк, әле кеше иманга килмәгән булса да, иртәбләп торгач ул бу манараны күрә, айны күрә. Димәк, ай эшли мәчет эшли. Шуңа күрә мин Аксакаллар шурасы рәисе буларак һәм шул вакытта менә бу авылда туган шулар миңа бик шат. Халыкның бик матур мәкале бар. Халыкның ничек яшәешен беләсең килсә, аның тормышын күрәсең килсә, әйтәләр аның зиратына барып кара. Менә бүген безнең инде зиратларыбыз чиста, халыклар кайталар. Шул ук вакытта шушы кичкенә авыл булса да, ике мәчетебез эшләп тора. Мин инде бүген шатланып туган нигеземә кайттым. Шушы мәчетнең ачылышына иң беренче әйтергән авыл халкына, аны төзүчеләренә һәм спонсорларына шушындый мәчетне төзергә булышканнары өчен әлбәттә мәчетебез озын гомерле булсын. Мәчетләр булса, зиратлар чиста булса, әлбәттә авыл яшәр дип беләм.
Тантаналы ачылыштан соң авыл халкы яңа мәчеттә беренче өйлә намазын укыды. Айзилә Батырханова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.